Ульяновск өлкәсендәге 400-дән артык мәктәпнең нибары 130-ында гына татар телен дәресләрдә, түгәрәк һәм факультативларда өйрәтәләр. Бу хакта күптән түгел генә Төбәк татар мөхтәриятның башкарма комитеты утырышында хәбәр иттеләр. Шул уңайдан мөхтәрият җитәкчелеге бу күңелсез хәлне тикшерү һәм чаралар күрүне сорап өлкә мәгариф министрына мөрәҗәгать иткән иде. Үтенечне карау узакка сузылмады. Татар телен укытмаучы район мәгариф бүлеге җитәкчеләрен һәм кайбер мәктәп директорларын министрлыкка чакырып, бу хәлгә ачыклык кертүне сорадылар. Анда яңгыраган фикерләрне Рамис Сафин да тыңлап кайтты. Конституция Российской Федерации. Статья 26. Каждый имеет право на пользование родным языком, на свободный выбор общения, воспитания, обучения. Өлкәнең мәгариф министрлыгында татар теле укытылмаган районнарның мәгариф идарәсе җитәкчеләре һәм мәктәп директорлары белән булган җитди сөйләшүне автономия рәис урынбасары әнә шулай федераль кануннарны кабат искә төшерү, ягъни илик biz белән башлап җибәрде. Закон о языках народов Российской Федерации. Статья 2. Российская Федерация гарантирует всем народам, независимо от их численности, равные права на сохранение и развитие родного языка. Бүгенге көндә федераль дәүләт мәгариф стандартлары кыскартып русча әйтсәк ФГОС буенча мәктәпләрдә ана теле атнасына 1 сәгатьтән 3 сәгатькә укытылырга мөмкин. Ләкин директорлар аның иң азын сайлыйлар, яисә ата-аналар теләми дип бөтенләй дә укытмыйлар. У нас большинство родителей все-таки понимают, что их ждет государственная итоговая аттестация, они делают выбор в пользу русского языка. Что касается родного языка, ни одного заявления, ни одного вообще не было, хотя у нас 68 татар в школе учатся. На заявительной основе родной язык татарский у нас выбрали всего 3 человека, то есть 3 заявления поступило от родителей, что на изучение родного татарского языка. Но я с вами согласна, да, с родителями, с моей стороны, со стороны педагогического коллектива надо усилить работу. Шунысы кызганыч, кем әйтмешли, читер тиккән саф татар авылларында да ата-аналар балалары өчен туган тел дип рус телен сайлыйлар. Директорлар да бу мөһим эштә йомшаклык күрсәтә. Есть школы, где вообще же получается директорский корпус у нас не прилагает никаких усилий даже к тому, чтобы у них появился учитель татарского языка. Вот это, мне кажется, проблема более существенная. Село Татарское, родители все заинтересованы, понимаете? И этого часа мало. То есть родители заинтересованы, они занимаются, они работают над этим. И пока мы говорим с вами, когда изменится на федеральном уровне, нужно делать сейчас. Потихоньку. Правильное предложение – обращение к родителям. Сергей Алексеевич хаклы, мәктәп директорлары татар теле укытуны оештырып, үзләренә истәмә мәшәкать тудырмыйлар. Шуңа күрә дә җыелышларда ата-аналарга аларның хокуклары турында аңлатып торуны кирәк дип тә санамыйлар. Яисә ата-аналарга компьютерда алдан ук басылган гариза кәгазен бирәләр. Һәм менә шул гамәлләр белән алар нәкъ менә 2018 елның 3 августында кабул ителгән федераль законны бузалар да инде. Кадерле ата-аналар, игътибарлы булыгыз. Сезгә бирелгән әзер гариза кәгазендә баланың нинди ана телен сайлавы язылган булырга тиеш түгел. Буш урынга сез үз кулыгыз белән татар теле дип яза аласыз. Быелгы уку елында Ульяновск өлкәсе мәктәпләрендә 14560 татар баласы белем ала. Төбәкнең мәгариф һәм фән министрлыгы биргән мәгълүматлар буенча, шул 14000нән артык укучының 6000-е татар телен дәресләрдә яисә түгәрәк факультативларда үзләштерә. Министрлыкта булган җитди очрашуда кайбер директорлар татар телен укыту өчен кадрлар җитешмәүгә, махсус белеме булган укытучылар булмауга сылтарга тырышты. Баксаң, аларның бу акланулары урынсыз булып чыкты. Ульяновский государственный педагогический университет готов подготовить учителей родного языка. Пусть проходят курсовую подготовку. Уважаемые директора, отправляйте учителей своих. Елына берничә укытучыны без Казанга курсларга җибәрә алабыз. Һәр елны безнең укытучыларыбыз барып, тәҗрибә уртаклашып, үзләренең белемнәрен күтәреп кайталар. Желающие будут пройти переподготовку, переобучение, и все будет хорошо. Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министрлыгы биргән мәгълүматлар буенча, моннан берничә ел элек Ульяновск өлкәсе татар теле укыту буенча 27 төбәк арасында беренче эшлектә бара иде. Соңгы 2 ел эчендә ул берничә баскычка түбән тәгәрәде. Моның сәбәпләре баксаң ерактан эзләргә кирәк түгел икән. Әйткәнебезчә, хәзер закон буенча ана теле бар тик ата-аналар ризалыгы белән укытыла. Алар ана теле итеп рус телен сайлыйлар. Әти-әниләрдән гариза булмагач, мәктәптә аны укытуны кирәк санамыйлар. Шулай итеп, татар теле укытучы мәктәпләр саны ел саен кими бара. Алар безне ишетте, Аллага шөкер, сүз бирделәр. 1 сентябрьдән бөтен монда килгән мәктәпләрдә беренчедән башларга
түгәрәкләр, факультативлар татар теле. Икенчедән, 1 сәгать укытуны бетерү, бөтен мәктәпләрдә 2 сәгать или 2 сәгатьтән кем булмасын. Ульян шәһәре мэры урынбасары янында булган тагын бер очрашуда да сүз шәһәр мәктәпләрендә татар теле укытуның торышы хакында барды. Мәктәпләрдәге 7103 татар баласының нибары 1600 генә ана телен өйрәнә ала. Мэр урынбасары Ирина Митрофанова мәгариф идарәсенә монда да 1 сентябрьдән ана теле укытуны җайга салырга күрсәтмә бирде. Ульяновскидан Рамис Сафин, татарлар.